Мобилизацияләнүче ир-егетләребез өчен Симек авыл осталары бу көннәрдә токмаш кисү белән мәшгуль. Авыл клубы җитәкчесе Динар Госманов апа кызларын топлап бу эшләрне авыл клубында оештырган. Мобилизацияләнгән ир-егетләребезгә ярдәм йөзеннән bütün күңел җылылыгыбызны тоеп, алар үзләренең өйләрендә булсын, өйләрендә кебек хис итсеннәр өчен без сезгә шушы токмашны җәеп кисеп җибәрәбез. Biz bu izgi эшкә үзебезнең өлешебезне кертергә дип җыелдык. Ил көннәребез тыныч булсын иде. Балаларыбыз, киткән балаларыбыз һәр барчасы да үз өйләренә, әти-әниләренә, семьяларына һәр барчасы да исән-имин кайтсын иде. Елларыбыз бер үк имин булсын, бу афәтләрдән тизрәк котылсак иде. Оста куллар түгәрәгенә йөрүче апалар кемдер кушкан көтеп тормыйча токмаш кисәргә дигән тәкъдим белән үзләре чыккан. Без килгәндә авыл уңганнары берничә җәем токмаш кисеп өлгергән иде. Ярдәм янәшә һәр вакытта да бер-береңә ярдәм итеп яшәү белән аңласак инде, менә үзебезнең авыл җирлегендә дә шушынча акцияләргә кушылып, халык бердәм ярдәм итә, халык бердәм булганда барыбыз да бердәм булабыз. Инде апаларга бик зур рәхмәт, менә шу ярдәмгә килгәндә алар үзләреннән бик зур өлеш кертәләр. Хәрби хәрәкәттә катнашучыларга кем җылы сүз, кем җылы йокбаш, кемдер акча белән булыша. Иң мөһиме, ил күләмендә барган чаралардан берәү дә читтә калмый. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.